Алдагы кытлау сәламын біз зур Чирклей авылына юллыйбыз. Бүгін өзінің матур туған күнін якташыбыз Махмутова Рәйсә Равил кызы каршылый. Әлеге матур гомер бәйрәме белән аны чын күңелдән тормыш иптәше Саид, улы Өмәр, кызы Мәрьям, килене Гүзәл, кияве Рамил, оныклары Илнур, Усман һәм Камил кытлыйлар. Бүгін безнең өчен бик кадерле булган, яраткан кешебезгә җылы теләкләр юллый торган көн килеп җитте. Салкын кышның беренче аенда якыныбыз дөньяга туган булган. Шушы матур гомер итү вакытында ул сөекле бала гына түгел, ә инде тугырлыклы хатын, кадерле әни, яраткан әбекәй, хөрмәт иткән кодагый, бик күпләрне аңлый белүче дус һәм туган буларак та җитешкән. Синең гомер ул бер уйлап карасаң, артык хәйләсез гомерләрнең олы өлеше. Чөнки бу яшендә адәм баласы инде яшәүнең кыйммәтен дә, гомерләрнең бик тиз үтеп киткәнен дә аңлый башлый. Яраткан кешебез, син үз тормышыңда җитәрлек авырлыкларында, шатлыкларында күрдең. Балаларыңа чын мәгънәсендә әни була алып, аларга матур тәрбия биреп, олы тормыш юлына бастырдың. Бүген синнән еракларда яшәсәк тә, мөмкинлек чыккан сайын кайтырга тырышабыз. Киткәч тә, тәмле иттереп пешергән бәлеш пәрәмәчәләрен исе борын төбендә озак тора әле. Ә бу бит әнинең җылы өе генә түгел, ә бик татлы булган балачак хатирәләре исе. Әниебез, Раббым сине озын-озак еллар әтиебез белән тигез итеп яшәтсен. Менә шушылай кыда-кыдагыларың белән оныкларыгызның бәхетенә куанып, әле тагын бик күп тапкыр әби-бабай булып яшәргә язсын иде. Без барысы өчен дә сиңа рәхмәтләрне укып, бәхет телибез. Декабрь айы салкын ай. Әллә ялгыш тугансың, әллә инде кояш сыман җылытырга булгансың. Гаиләң өчен бик кадерле, бигрәк якын кешебез. Кытлап теләкләр җыйдык бит махсус сиңа диеп без. Иң олы теләгебез ул саулык, исәнлек булыр. Күрше-күлән, дус-туганнар бүген өеңә тулыр. Без еракларда булсак та, күңел синең яныңда. Раббым язсын каршыларга бәйрәмнәрне тагын да. Әти белән икәүләшеп, яшәгез тигез генә. Кайгы хәсрәтләрне күрми, бәхетне бүлеп кенә. Кытлы булсын туган көнең, кабул ит теләкләрне. Хәлдән килсә салыр идек учыңа йөрәкләрне. Тыңлап ал да матур җырны. Канатлан, шатлан әйдә. Йылмайсыннарчы күзләрең матур булган бәйрәмдә. Кадерле Рәйсә апа, матур туган көнегез белән кытлап, якыннарыгыз күркәм җырда бүләккә юллыйлар. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Без сине котларга, куаналар барча балаларың, синең белән бергә булганга. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Туган көнең зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар балаңа җитә җылылыгың, изгелеккә тулы күңелең. Яшәү яме бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без.
син әни, гадел дә син туры сүзле дә. Көчле рухлы газиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәй дә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә. Озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә